Әлбәттә, теге урынлы тәнкыйтьтер, анда сораулар бардыр. Менә аның шишелесе минем күз аллавымча. Ул менә без нәрсә эшләдек татар эстрадасы үзгәрсен өчен? Гомумән, җәмгыять нәрсә эшләдек? Гомумән мин саныйм, үземнең фикерем, шәхси фикерем, беркем белән дә теге бүлешкән фикер түгел. Эстрада гомумән татарда гына түгел, эстраданы мин саныйм, менә авыл кешесенә аңлаешлы иттереп әйтәм инде, теге без теге җир кешеләре буларак, ул чүбүләнә. Ни өчен чүбүләнә? Чөнки аны прогнозировать итеп булмый. Менә без бүген сезнең белән монда басып торабыз, без беребез дә әйтә алмыйбыз, берсе көнгә нинди җырчы популяр булачак. Бу моны беркем дә әйтә алмый, каяндыр бер кеше килеп чыгачак, ниндидер теге харизмага бай булган кеше һәм шушыны халык күтәреп ала һәм бу халыкның бүгенге халәте. Кризис вакытында ул бер җырчыны күтәрергә мөмкин. Әгәр дә инде тормышлар яхшырып китеп, байлыклар киреп китсә, ул Мәскәү артистларыннан ниндидер классик җырчылар чакырырга мөмкин шул ук кеше. Бердән бер юл минем дөрес дип саныйм. Төзелергә тиеш концерт залы һәм менә шушы зур залда монда ниндидер теге гафу итегез шабашный вариант дип әйтик инде куеп булмый. Чөнки монда 3000 кеше утыра икән, бу концертка кеше кимендә ел буе әзерләнәчәк. Һәм ул анда иң яхшы киемнәрне һәм иң яхшы җырлаучыларны катнаштырачак. Районда нинди клублар соң? Анда 200-300 кешелек нидер теге асыл таләпләр куймаган тамашачы утыра. Ул күбрәк теге тарафта тәрбияләнә, теге тарафка игътибар тота. Ул шәһәр культурасын күрми бу очракта. Ул килеп Казанда бер концерт куйды да, шуның белән культура әнә шушындый авылда буларак культура дип таный. Аның проблемасы да шунда. Ул тәнкыйтьне күрми бу очракта. Ничек инде ди? Мин бит аны залларда утырам, җыеп җөрим. Сез монда мине тәнкыйтьләп торасыз, плюска җырлый дип әйтәсез. Ул минем өчен тагында тәрәзәләрдән карыйлар, ишеккә сыймыйлар ди. Бит бу татарның гомум проблемасы. Бездә шәһәр культурасы кызганычка каршы ул артта калган, бүгенге көндә юк дисәң дә дөрестер.